Чираттагы кытлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. 29 июнь көнне үзенең 34 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Салимов Руслан Расим улы каршылаган. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан кытлап, безнең тапшыру аркылы аңа җылы теләкләрен әтисе Расим Рафатович, әнисе Зөһрә Сабировна, яраткан кызы Алиночка, Тольятти шәһәреннән абысы Рамил, тормыш иптәше Венера, уллары Салават, Сызрань шәһәреннән апасы Рамилә, балалары Камилла, Айдар, Марина, Югары Терешкадан Мустафиннар гаиләләре, Радик Сабирович, Фәридә Фәйзрахмановна, уллары Раил, Рәшид, киленнәре Гөлнара, оныклары Салават иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Сызрань, Тольятти, Югары Терешкадан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Кадерле балакаебыз, яраткан улыбыз, сизмәдек тә, син әкренләп асыл ир-ат булып җитештең. Без, балакаем, сиңа олы ышанычлар багладык. Алда да безнең шулай ук таянычыбыз булып кал. Бу катлаулы дөньяның авырлыкларына бирешмичә, юлларыңда начар кешеләрне очратмыйча, бары тик туры юлдан гына атлап яшә. Алда синең куйган бар максатларыңа да ирешә алырлык көч, теләгең булсын. Хыялларың һәммәсе дә тормышка ашсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Кадерле улыбыз безнең туган көнен каршылый. Үзе улы булмаса да өлкәннәрчә ул уйлый. Руслан диеп аңа исем бергә сайлаган идек. Җисеме дә туры килде. Әйтерсең, алдан белдек. Ирек сөючән бала ул, бар эштә дә бик тырыш. Я Раббым, алда да әле шәхес булырга тырыш. Гомерләре матур булсын, кайгылар һич күрмәсен. Катлаулы тормыш юлында бәла хәсрәт белмәсен. Котлы булсын алтыныбыз, матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Кадерле, яратканыбызны барлык туганнар исеменнән дә туган көне белән котлыйбыз. Бездән еракларда яшәсә дә туганлык җипләре нык. Бер кайчан да онытмыйча, бар бәйрәмнәр белән котлап хәл белешеп яши ул. Нәсәбебез дәвамчысы буларак, ул безнең улы таянычыбыз, нык ышанычыбыз. Аның һәрбер адымына без сокланып яшибез. Ул бик тә ярдәмчел, кешелекле, тырыш. Алдагы көннәрдә дә шулай ачык йөзле, шат күңелле булып калсын. Без сине хөрмәт итәбез һәм бик яратабыз. Ешрак безгә кунакларга да килүеңне көтеп калабыз. Иң бәхетле һәм якты көн, бу дөньяга син туган көн. Елмай әле, моңайма син, тагын бер ел үткән өчен. Туган көннәр истәп торсын тик бәхетле еллар, киләчәктә сине көтсен киң һәм якты юллар. Бүген синең туган көнең, ак теләкләргә бай көнең. Янәшәңдә дус туганнар, якыннарың бар көнең. Сәламәт бул, кайгы күрмә, һәр чак балкып торсын йөзең. Шатлык белән куаныштан нурлар чәчеп торсын йөзең. Кадерле Руслан, без дә әлеге матур теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыгыз юллаган җырны сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Күзләреңнән нурлар ташый, хыял уйларың акрынлап чын була башлый. Шатлык бичанда, якыннарың янда, һәр ел шулай кабатлана. Күңел көрлегеңне, япь-яшь күңелеңне ясын иде шулай сакларга. Бүген синең туган көнең, бәхет саулык теләгем, яшь булсын йөрәгең, яныңда булсын димен, ачар күңел серен җан сөйгәне. Бүген синең туган көнең, тагын ниләр теләргә. Бүген синең көнең, бәхет
Açılsın tağın